Шайтырып, Шәйх Фаузан хәфизаллаһ төгәлли үзенең аңлатмасын, бу хадистән без үзебезгә нәрсә алдык? Менә яңа әйберләр, уйлап табылган эшләр, алар икегә бүленә икән. Шуны аңладык. Шуның кайсыдыр тәнкыйтьләнелә, кайсыгадыр тәнкыйть юк. Кайсына тәнкыйть юк. Шулардан кайсы ул дөнья эшләрендә. Менә дөнья эшләрендә төрле яңа әйберләр уйлап табалар, шабит. Машиналар, самолетлар, яки ине бетон заливай итеп, арматура белән төзиләр. Шайт пәйгамбәр заманда булай булмаган бит. Булай иләр төзелмәгәннәр, самолетлар очмаганнар. Булар бөтен яңалык. Дөнья эшендә булган яңалык. Әгәр дә кешегә файда бирә икән, аның тормышы җиңеләйтә икән, монда бик күркәм мубах, бик күркәм, бик яхшы. Хәтта кеше үзенең вакытын саклау өчен, үзенең эшен җиңеләйтү өчен. Һәм шулай ук тел мәгънәсендә, бидгат тел мәгънәсендә кулланыла икән, ул да тәнкыйтьләнелми. Инше Гумар радиллаһу анһу кулланды тел мәгънәсендә. Бу инде таравих намазы хакында без бөтенебез дә беләбез инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Рамазан аенда беренче 3 көнне нишли сахабалар белән таравих намазы укый. Беренче көнне чыга, икенче көнне тагы күбрәк сахабалар кушыла, өченче көнне тагы да күбрәк сахабалар кушыла. Дүртенче көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нишли чыкмый. Һәм иртәнге намазда әйтә: "Мин сезне күрдем ди, монда җыелып утырганыгызны ди, ясин намаздасың. Ләкин ди мин сезгә чыкмадым, куркып, Алла Тәала фарыз кылыр таравих намазын. Курыктым шуннан дип. Сезгә фарыз булыр, һәм сен үти алмассыз, гынахлы булырсыз" дип. Шайтыр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үлеменә хәлле бүтән таравих намазын җәмәгать белән укымаган. Аннан Абу Бакр халиф була, ул да укымаган җәмәгать белән. Гумар ибн Хаттаб заманы килеп җитә, шайтыр мәчеткә керә, ясүдән соң инде күрә, ничек төрле җәмәгатьләр таравих намаз укыйлар. Монда бер төркем укый, кычкырып укыйлар Коръәнне. Тегендә бер төркем, монда бер төркем, бөтенсе кычкырып укый, һәм бер-берсенә кулмаушалыйлар. Һәм Гумар ибн Хаттаб йөрәгендә авырлык сизә. Нишләп менә шулай төрле җәмәгатьтә укыйлар? Һәм Гумар ибн Хаттаб әйтә, Убай ибн Каабка бар дисе имам басты, бөтенесенә җыйды. Һәм бу бөтен җәмәгатьләрне бер имам артыннан җыя, һәм әйтә шу сүзләрне: "Ни'ма ал-бид'ату һадиһи", нинди матур бидгат бу. Күрдеңме? Әйтәләр галимнәр, бу тел мәгънәсендә, дин мәгънәсендә түгел. Менә без сөйләнәлә торган сүздә. Чөнки кайбер кешеләр кара Гумар мактады бидгатны, нинди матур бидгат дип әйтте. Значит, бидгат яхшысы да бар. Чөнки Гумар ишли бидгатны мактады. Ләкин аларга әйтергә кирәк, бу бидгат ул тел мәгънәсендә. Чөнки карасак, шариат ягыннан, дин ягыннан монда бер бидгат та булмады. Бер җәмәгатькә бастыру, таравих намазын бер җәмәгатькә бастыру, бу бидгат түгел, шабит. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям укыды шулай. 3 көн буе укыды сахабалар белән, шабит. 4нче көнне чыкмады. Ничек чыкмады? Куркып. Сәбәп бар. Чөнки Җибрил төшеп тора, Коръән иңеп тора. Хөкемнәр төшеп тора. Пәйгамбәр исән булган вакытта курыкты, фарыз булыр дип. Безнең өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям чыкмады. Чыгасы килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям җәмәгать белән таравих намазын сахабалар белән төннәр буе укыйсы бик тә килә. Ләкин карагыз, киләчәк турында уйлый Пәйгамбәрбез. Киләчәк турында уйлый. Хәзер мин көн сайын таравихны җәмәгать белән укысам, фарыз булыр да үти алмаслар бит. Яра сахабалар үтәрләр, ләкин сахабалар табигыннардан булган. Менә без аны үти алабызмы? Бөтен сөбетендә менә күреп торабыз. Кемдер эштә, кемдер тегендә, кемдер монда, кемдер таравих намазлар укымый. Менә алар гынахлы булыр бит, фарыз булган булса. Күрәсеңме? Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безнең хакында уйлап борчылып чыкмый 4нче көнне. Хәтта шагасы килсә дә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үлде. Андый куркынычлык буламы инде хәр? Андый куркынычлык бетте, вахи бетте. Җибрил төшми. Инде бүтән эшләр фарызга әйләнми. Нинди хөкемнәр булган, шул хөкемнәр кала. Нинди хөкемнәр ингән, шул хөкемнәр кала. Менә һәм Умар ибн Хаттаб Пәйгамбәрбез заманда булган намазны кире кайтара. Нишәтә? Кайтара. Күрәсең, моның шәбит инде Абу Бакр вакытында үзенең беренче мәлне булган халифлегендә дә булмаган әйберне кайтара бит. Һәм әйтә, нинди яхшы яңалык дип әйтә. Нинди яхшы
Яңалык. Моның булмады, хәзер булды. Ләкин асылдан дин ягыннан карана бу яңалык түгел. Күрәсезме? Карагыз. Дин ягыннан бу яңалык түгел. Чөнки Пәйгамбәрбез моны укыды таравихны җәмәгать белән. Ләкин бу тел мәгънәсе белән әйтә. Нинди яхшы яңалык. Бу тел ягыннан. Кичә юк иде, бүген бар. Bir ел элек юк иде бу җәмәгать, бер җәмәгать. Бу бүген бар. Менә тел ягыннан. Күрәсезме?